Җәлил бакчачы, бик уңган безнең бакчачы бабай. Яше үзенең 90-да бугай. Ул кояш белән бергә кузгала, керәген ала, җинен сызгана, түтәлләр казый, гөлләр утырта. Алмагачларның башларын кырка, түтәлне тутырып, үсә җиләкләр, Нәркис, Миләүшә, Сөмбел, һәммәкләр. Язын бакчага кайталар кошлар, безнең кадерле канатлы дуслар, бигрәк күңелле май башларында, кайнар яфрак ярган чагында. Шул чакта бабай кинәт яшәрә, тауларга карап, күзе яшьләнә. Бу таулар беркөн үсәп җитәләр, яшер бакчаны мактап үтәләр. Үлсә дә беркөн безнең бакчачы, һәр яз яшереп, яшер бакчасы. Шаулар сагынып, дусты карагай, нинди бәхетле бакчачы бабай.